Белемгә омтылучы кызыксынучан егет-кызларны Шаян ТВ каналында Акыл Батыл тапшыруы сәламли һәм бүген бездә кунакта Сармат белән Илдар исемле укучылар. Сәлам, егетләр! Исәнмесез. Инде нинди егетләр бүген безгә килүләре турында сөйләп торасы юк, үзләренә сүз бирик. Илдар, сүз сиңа. Мин Низамов Илдар, миңа 13 яшь. Мин Теләче урта мәктәбендә укыйм һәм волейбол белән шөгыльләнәм. Тагын нинди кызыксынуларың бар, Илдар? Нинди фәннәр яратасың син? Мин математика, геометрия һәм физкультура фәннәрен яратам. Хәзер әйдә синең көндәшең белән танышыйк. Сармат, хәерле көн. Рәхмәт. Минем исемем Сармат, миңа 14 яшь. Мин Теләче районында, Теләче авылында тудым. Минем яраткан фәннәрем тарих белән география. Мин волейбол уйнарга яратам. Сез икегез дә волейбол уйнарга яратасыз, бергә уйнаганыгыз бармы? Бүген сез бер-берегезгә каршы уйныйсыз. Кайсыгыз җиңәр дип уйлыйсыз? Без хәзер күрәбез. Ярар, хәзер белербез, ләкин бездә җиңүчеләр дә, җиңелүчеләр дә юк. Чөнки сез һәрберегез дә үзегезне баллар туплыйсыз һәм инде тапшыру ахырында кайсыгыз күбрәк җыйганын белербез. Яме? Сез әзер булсагыз, уенны башлыйбыз. Әзер. Ярый, киттек. Акыл батыл тапшыруының беренче турын башлыйбыз. Сорауларга керешкәнче, егетләр, сездән сорыйсым килә. Киләчәктә сез кем булырга уйлыйсыз? Мин экономист буласы килә. Сармада син? Мин адвокат булырга. Менә бит нинди җитди һөнәрләр сайлаган безнең егетләр, бәлки алар шуңа күрә җитди йөзләр белән утыралардыр. Сезнең кәефегезне нәрсә күтәрә ала? Ну, дуслар белән күрешергә. Ягъни дусларыгыз сезне хәзер экраннар аша карап тора, шуңа күрә кәефләрегез күтәренке булсын. Ә мин сезгә беренче соравымны тәкъдим итәм. Бу соравыбыз безнең математика өлкәсеннән булыр. Тыңлыйбыз. Түбәндәге формулаларның кайсысы юл формуласы? Сорауны аңладыгызмы? Бу сорауга беренче булып Сармат җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 5. 5 балл куя безнең Сармат. Илдар, ә син? 6. 6. Ярый, кабул иттем. Ә хәзер әйдәгез сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. S тигез А тапкыр Б. S тигез А-ның квадраты. В тигез А-ның кубы. В тигез А тапкыр В тапкыр С. S тигез В тапкыр Т. Т тигез S бүләм В. Димәк, бу формулаларның арасында берсе юл формуласы. Сармат, син җавап бирергә әзерме? S тигез В тапкырларга тыга. Димәк, үткән юлны табу өчен время умножить на скорость кирәк. Илдар ничек уйлый? Мин S бишенче. S тигез В тапкырлый басты. Вакытны тизлеккә тапкырларга кирәк дисез. Һәм чынлап та сез бик дөрес уйлыйсыз. Үткән юлның формуласын табу S тигез В тапкыр Т. Киләсе сорау инде татар теле өлкәсеннән булыр. Игътибарлы булыгыз. Язылышлары төрле, әйтелешләре бер үк булган сүзләр ничек атала? Аның атамасын әйтергә кирәк булачак сезгә. Бу сорауга беренче булып Илдар җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? 4. 4 кенә балл куя Илдар. Ә Сармат? 5. 5-ле куя. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Амонимнар, амофоннар, амографлар, синонимнар, амоформалар, антонимнар. Мин уйлыйм амофоннар. Амофоннар дип уйлыйсың. Димәк, язылышлары төрле, әйтелешләре бер үк. Мисал китерә аласыңмы? Юк. Ярар. Сарман, ә син? Мин дә шулай уйлыйм. Амофоннар дип уйлыйсың. Ә мин сезгә мисал китерә алам. Искергән, искергән. Бу чынлап та амофоннар иде. Бик дөрес җавап бирдегез. Афәрин. Дәвам итәбез. Өченче соравыбыз әдәбият өлкәсеннән булыр. Җиңел сулап куйды безнең егетләр. Сорауны тыңлыйбыз. Игътибарлы булыгыз. Берәр мөһим тарихи вакыйганы яисә аерым шәхеснең казанышларын һәм дәрәҗәсен данлап һәм мактап язылган лирик шигырь ничек атала? Бу сорауга беренче булып Сармат җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? Ничә җиде? Җиде балл куя Сармат. Илдар, ә син? 8. 8. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Поэма, мәдхия, ак шигырь, мөнәҗәт, җыр, мәрсия. Сармат, син җавап бирергә әзерме? Мин аны поэма дип уйлыйм. Поэмада син дан җырлана дип уйлыйсың инде. Ярый, кабул иттем синең җавабыңны. Илдар, ә син ничек уйлыйсың? Мин Поэма, мәдхия, ак шигырь, мөнәҗәт, җыр, мәрсия. Мин мәрсия дип уйлыйм. Мәрсия дип уйлыйсың. Кызганыч, икегез дә ялгышты. Дөрес җавап мәдхия иде, чөнки нәкъ менә мәдхия мөһим тарихи вакыйгаларны, шәхесләрнең казанышларын, дәрәҗәләрен данлап һәм мактап язган лирик шигырь була. Ярар, ялгыштыгыз, бәлки киләсе турларда сез дөрес җаваплар бирерсез һәм инде көндәшләрегезне куып җитәрсез. Сезгә уңышлар телибез, үзегезне кулга алыгыз, яме? Ә хәзер икенче турда ял итсәгез дә була, чөнки икенче турның биреме бик җиңел. Сезгә бик бүген уңыш елмайган. Әкиятләр яратасызмы? Әйе. Нинди әкиятләр беләсез? Шүвәле, су анасы. Теремкәй. Ә менә Шалкан әкиятен хәтерлисезме? Әйе. Әйе. Бүген икенче биремебез әкияттәге шалкан тартучыларны хронологик тәртиптә төзү булачак. Бу биремне беренче булып Илдар башкарачак. Ничә балл бирәсең? 10. Әлбәттә, югары балл куя инде Илдар. Нигә 10 бирәм? Ярар, әйдәгез сезгә җавап вариантларын тәкъдим итеп карыйм. Кирәкме алар? Кирәк. Әби, эт, кыз, бабай, песи һәм тычкан. Илдар. Бабай, Әйе, тыңлыйбыз. әби, кыз, эт, песи һәм тычкан. Буташмадым дип уйлыйсың? Ярар. Ә, Самат ничек уйлый? Мин уйлыйм бабай. Беренче ел булган инде. Беренче булды бабай. Аннан соң әби. Аннан соң кыз, эт, песи, аннан соң тычкан. Бик дөрес, чынлап та. Бабай безнең шалканны чәчә. Аннары ул үзенең генә булып чыкмагач, әбине чакыра. Әби белән барып чыкмагач, Кызны чакыра. Кызны кызны чакыралар. чакыралар. Аннан соң Кыз этне, этне чакыра. Әйе, Эт эт песине. песине, песи. тычканны чакыра. Бик дөрес. Унар балл икегезгә дә. Бу тур ошадымы? Әйе. Ярар. Киләсе турларыбыз да сезгә җиңел булыр дип өметләнеп калабыз. Өченче турга күчәбез. Өченче тур минем иң яраткан турым, чөнки бу юлы без сезнең белән артык җавап вариантын сайлыйбыз. Җавап вариантлары сезгә бирелә, шулар арасыннан берсе дөреслеккә туры килми, шунысын сайларга кирәк булачак. Игътибарлы булыгыз, катнашучылар бу турда ялгышырга ярата. Шулай ук бу турда да балларны үзегезгә сез үзегез куясыз. Беренче булып бу сорауга Сармат җавап бирәчәк. Сармат, синең өчен махсус сорауны укыйм. Туры мәгънәле сүзләр. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм, ләкин аңарчы ничә балл белән бәялисең? 6. 6 балл. Илдар, ә син? 6. Син дә 6 балл куясың. Ярый. Туры мәгънәле сүзләр дигән бирем сезгә хәзер булачак. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Ак кар, җылы көн, саф һава, салкын караш, авыр йөк, кайнар су. Без сезгә артык җавап вариантын сайлыйбыз. Сармат, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Мин аны саф һава дип уйлыйм. Саф һава дип уйлыйсың? Юк, хәзер. Минемчә, бу салкын караш була. Салкын итеп сиңа карый дип, атый. Башкалары синеңчә туры мәгънәле инде. Әйе. Туры мәгънәгә ия. Ярый, синең җавабың кабул иттем. Бәлки синең сүзеңдә хаклык бардыр. Илдар, ә син ничек уйлыйсың? Мин дә уйлыйм, салкын караш дип. Кайчан әйтәләр менә салкын караш дип? Менә дошманың, дошманың сиңа салкын караш белән карый, мәсәлән. Ничек була инде салкын караш белән карау? Холодный, холод, холодным взглядом. Син аны күрсәтә аласыңмы? Чынлап та салкын караш ул күчерелмә мәгънәдә, ә башкалары безнең туры мәгънәле сүзләр. Дөрес җавап бирдегез, егетләр. Тәбриклим. Дәвам итәбез. Киләсе биремебез өс киемнәре дип яңгырый. Бу сорауга беренче булып Илдар җавап бирәчәк. Җиде. Җиде. Сармат, ә син? Мин, мин дә җиде. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кофта, футболка, күлмәк, читек, жилет, итәк. Тыңлыйбыз синең җавабың. Мин уйлыйм читек дип. Читек дип уйлыйсың. Читек ул нәрсә икән беләсеңме соң? Әйе. Хатын-кызлар аякка кия торган аяк киеме. Сармат, ә син? Мин дә читек дип уйлыйм. Һәм чынлап та читек татар халкының милли аяк киеме. Читек. Дөрес. Өс киемнәре рәтенә керми. Афәрин, дәвам итәбез. Роза чәчәкләре семьялыгына керүче үсемлекләр. Бу сорауга беренче Сармат син җавап бирерсең. Ничә балл уйнадың? Сигез. Илдар, ә син? Җиде. Җиде. Кабул иттем, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Алмагач, чия, каен җиләге, кыргый роза, кәбестә, абрикос. Сармат, син җавап бирергә әзерме? Мин, әйе. Мин кәбестә дип уйлыйм. Кәбестә роза чәчәкләре семьялыгына керми дисең син. Әйе. Илдар, ә син? Мин дә кәбестә дип уйлыйм. Ул роза семействоларына керми дип. Башкалары синеңчә керә инде. Ярар, җавабыгызны кабул иттем. Чынлап та кәбестә роза чәчәкләр семьялыгына керми. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Өч тур нәтиҗәсендә безнең Сармат бераз гына алга чыкты, ләкин бу әле бернинди нәтиҗәгә дә китерми, чөнки дүртенче тур барысын да үзгәртергә мөмкин. Шуңа күрә, Илдар, сиңа бөтен көчеңне кулыңа җыеп, алга атларга киңәш итәм. Без дүртенче турга күчәбез. Дүртенче турны без Сармат белән уйнарга булдык, чөнки ул безнең бераз гына алдан бара. Сармат, менә тапшыру башыннан бирле сиңа шундый сорау бирәсем килә. Синең исемең нәрсәне аңлата? Ни өчен сиңа шундый исем сайлап куйдылар икән? Чөнки шундый халык булды Сармат, һәм полководец шундый булды Сармат. Һәм синең әти-әниең инде бу ошаган да ошады? Әйе. Үзең ошыймы соң исемең? Әйе. Шундый матур исемең, чынлап та, бик оригиналь. Инде без синең белән хәзер дүртенче турны уйнарбыз. Син кагыйдәләрен хәтерлисеңме дүртенче турның? Әйе. Миннән сиңа 10 сорау. Син тиз арада җавап бирергә тиешсең. Белмисең икәнне белмим, алга таба дип әйтәсең. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл куела. Яме? Син әзерме? Әйе. Башлыйбыз. Бер дистә икенче төрле ничек әйтелә? Бер дистә. Бер. Белмим. Ун дип әйтелә. Черновик сүзенең татарчасы. Каралама. Дөрес. Йолдызнамәдә үлчәүдән соң нәрсә килә? Стрелец. Юк, чаян килә. Бишне дүрткә тапкырлагач ничә була? 5 тапкыр 4. 20, егерме. Дөрес. Суда йөзүче гигант боз таулары ничек атала? Айсберг. Дөрес. Суык сүзенең синонимы? Салкын. Дөрес. Нинди ел фасылын муллык чоры дип атыйлар? Җәй. Юк, көз. А, көз. Казан уртасында нәрсә бар? Бу табышмак Казан уртасында нәрсә бар? Кремль. Юк, З хәрефе. Ашка салсаң тәм кертә, борынга салсаң йөткертә. Тоз. Борыч. Дөрес. Чыпчык, карга, песнәк. Болар нәрсә? Кошлар. Дөрес. Син безнең 6 сорауга дөрес җавап бирдең. Без сине котлыйбыз. Син безнең бераз гына артта калып бара идең, ләкин сине хәзер куып тоту мөмкинлегең бар. Кәефләрең ничек? Әйбәт. Син үзең куып тотып җиңәргә әзерме? Әйе. Сораулар, мин сиңа, мин сиңа сораулар бирәм, син тиз генә аларга җавап бирергә тиешсең. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа бер балл куела. Әзерме син? Әйе. Киттек. Беренче сорау. Бер гасыр икенче төрле ничек әйтелә? Один век, а нет. 100 ел. Дөрес. Звонок сүзенең татарчасы. Җавабың бармы? Кыңгырау. Йолдызнамәдә чаяннан соң нәрсә килә? Бер, ике, Балык. Өч, юк, укчы килә. Өчне җидегә тапкырлагач ничә була? Өч тапкыр җиде. 21. Дөрес. Антарктидада ничә дәүләт бар? Анда государство юк. Дөрес. Шатлык сүзенең синонимы. Шатлык. Так. Уйларга вакыт юк, безнең тиздән җавап бирергә. Шатлык сүзенең синонимы. Бер, ике, өч. Җавап бармы? Юк. Куаныч, сөенеч була иде ул. Кайсы ел фасылында табигать яшәрә? Яз. Дөрес. Көн белән төн нәрсәгә бетә? Н хәрефенә. Дөрес. Җәен урманга патша, кышын кардан да аста. Яңадан. Табышмак. Җәен урманга патша, кышын кардан да аста. Аю. Дөрес. Урындык, өстәл, диван. Болар нәрсә? Җиһаз. Дөрес. Бик дөрес җавап бирдең. Афәрин. Син җиде сорауга дөрес җавап бирдең. Егетләр, менә тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Рәхмәт сезгә уенда катнашканыгыз өчен. Сез уеннан канәгатьме? Әйе. Сорауларыгыз, үпкәләрегез юкмы? Юк. Әгәр дә инде сезне барысы да, сезгә барысы да ошаса, бүгенге уенга йомгак ясыйбыз. Сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Миңа бөтен турлар да ошады. Алар кызык булды. Һәр сорауга җавап бирмәдем инде. Менә бу минем кәефемне төшерде. Миңа бик кызык булды, бөтен турлар миңа бик ошады һәм мин үземнең нәтиҗәм белән бик канәгать.